Композитор, музыка белгече, педагог, музыка җәмәгать эшлеклесе Солтан Хәсән улы Габаши, тулы исеме Солтан Әхмәт Хәсән Гата улы Габаши 1891 елның 1 майында Казан губернасы, Казан өязе, хәзер Татарстан Республикасы Биектау районының Кече Солабаш авылында туа. Әтисе дин һәм җәмәгать эшлеклесе, тарихчы, педагог Хәсән Гата Габаши, әнисе Казан губернасы Лаеш өязе, хәзер Татарстанның Лаеш районы Хәерби авылы мәчете имам хатибы кызы Шәмсруй Абубәкрова. Солтан Габаши үз чоры өчен гадәти төпле дини белем ала. Уфадагы Османия һәм Кече Солабаш мәдрәсәләрендә, Казандагы Мөхәммәдиядә укый. Уфадагы Галия мәдрәсәсен тәмамлаганнан соң 1911 елда Уфада Оренбург Диния нәзарәтендә имам хатиб һәм мөдәррис булып эшләү өчен имтихан тапшыра. Мәгърифәтле атасы улының дини белем белән чикләнүен теләми. Солтан 1912 елдан укуын Уфа Реаль училищесында дәвам итә. 1915-17 елларда Казан университетының юридик факультетында укый. Солтан Габашиның музыкага сәләте кичкенәдән ачыла. Башта ул скрипкада, тальян гармунда уйнарга өйрәнеп карый. Уфада яшәү чорында 1908 елда рояль дигән музыка коралы белән таныша. Фортепианода үзлегеннән уйнарга өйрәнү өчен китап сатып ала. Улының музыкага тартылуын күреп, әтисе аңа педагог яллый. 1909 елдан Солтан Габашиның иҗади эшчәнлеге башлана. Ул Уфа, Казан калаларындагы әдәби музыкаль кичәләрдә катнаша. Җырчыларга аккомпаниатор булып та, оркестрда да уйный. Кичәләрдә аның Кәк-күк, Рукия, Пикник, Татар кызы кебек үз әсәрләре, Сәгыйд Рәмиев, Абдулла Тукай сүзләренә язган романслары башкарыла. Көйле декламацияләр, вакытында музыкаль импровизацияләре яңгырый. Ул тиз арада танылу ала. Үзе раслаганча Казанга күчкәч, татар җәмәгатьчелеге аны кочак җәеп атаклы кешене каршылагандай каршылый. Солтан Габаши үз иҗатында милли фольклорга, бәйтләр, озын җырларга тартыла, шәрык музыкасы белән кызыксына. Шул ук вакытта ул халык музыка традицияләренең Европа классик музыкасы белән үрләүенә омтыла. 1917 елда сәхнәдә Гаяз Исхакыйның Зөләйха драмасы куелу татар мәдәни тормышында зур вакыйга буларак кабул ителә. Спектакльгә музыканы Солтан Габаши яза һәм матбугатта югары бәя ала. Соңрак 1918-28 елларда ул Фәтхи Борнашның Таһир Зөһрә, Кәрим Әмиринең Юсуф белән Зөләйха, Хадид Тахташның Җир уллары һәм башка драматик спектакльләргә музыка яза. Газиз Әл-Мөхәммәдов һәм Василий Виноградов белән берлектә беренче татар опералары Эшче һәм Санияны иҗат итә. 1925 һәм 30 еллардагы премьералар җирле һәм үзәк матбугатта, хәтта чит ил матбугатында зур вакыйга итеп яктыртыла. Бу опералар Татарстанда композиторлык иҗаты һәм музыкаль башкару сәнгате үсешенә тәргиш бирә. Солтан Габаши шулай ук татар музыкаль фольклористикасының шишмә башында тора. Ул гомере буе татар һәм башкорт җырларын җыя. Аның тырышлыгы белән 1931 елда халык иҗатын өйрәнү өчен Татарстан районнарына экспедиция оештырыла. 1920 елларда композитор Казанда актив педагоглык эшчәнлеге алып бара. Мөселман пехота командирлары курсында, педагогия техникумында, Шәрык консерваториясендә, Шәрык музыка техникумында укыта. ТССР Мәгариф халык комиссариаты академик үзәгендә штаттан тыш хезмәткәр була. Бер вакытта үзе оештырган татар хорларын җитәкләргә дә өлгерә. 1930 еллар башында Солтан Габашиның иҗади һәм җәмәгать эшчәнлеге җирле матбугатта кискен тәнкыйтькә дучар була. 1932 елда аның әтисе кулга алына, хөкем ителеп төзәтү эшләренә сөрелә. Урынсыз җүмнәрдән туеп, композитор Казаннан Уфага күченеп китәргә мәҗбүр була. 1932-41 елларда Башкорт милли мәдәният фәнни тикшеренү институтында, Башкорт сәнгать техникумында,
Башкортстан АССР халық комиссарлары Советының сәнгать эшләре идарәсендә эшли. Башкортстан АССР Совет композиторлары берлеген төзүдә катнаша. Гомеренең бу чорында ул республиканың музыка мәдәнияте үсешенә зур өлеш кертә. Солтан Габәши гомеренең соңгы айларын Башкортстанның Брай районы Шалкак авылында уздыра. Мәктәптә музыка укытучысы булып эшли. 1942 елның 8 гыйнварында вафат була. Кабере Шалкак авылы зиратында. Жан үзгүш дус каян